Без сезнең белән кабат Милли китапханәнең зур уку залында очрашырга ихлас күңелдән шатбыз. Бездә яңа мөмкинлекләр бар, шуңа күрә мин ышанам, әлбәттә, безнең татар музыкасы үлмәс дип, ул тагын да алга барыр дип, һәм менә шул, шул, шул юлда мин үзем дә барам. Җыр жанры мин, минемчә, татар халкына ул иң якын жанр, ул иң күңелгә ята торган. Мин үзем дә бик җырлар яратам, үзем җырламасам да. Уңга сулга чәчмә салышыңны, Чүбек итмәсеннәр зарыңны. Урла да кит Каф тау артларына, Тик үзеңә насыйп ярыңны Дала күкрәгендә учак тергез. Бу тавыштан колак канап чыгар төсле, бу тавыштан миең кайнап чыгар сыман. Бактерия мыжгый Кырым ярасында. Чынлыкта татар теле, минемчә инде, бик авыр көннәрен кичерә. 90 нчы елларда күтәрелеп киткән кызлар, җегетләр менә болар. Минем аларга шулкадәр рәхмәт әйтәсем килә. Алар, конечно, бу өлкәдә эшләп зур акчалар эшли алмаслар. 2015 нче ел Татарстан Республикасы Милли китапханәсе өчен бик истәлекле ел. Ул үзенең 150 еллык юбилеен билгеләп уза. Ә 2015 нче елда тагын әдәбият елы буларак, ул икеләтә безнең өчен истәлекле. Чөнки әдәби елы, әдәбият елы кысаларында без Милли китапханәдә әдәбият кунакханәсе ачып җибәрдек. Дәрья әдәбият кунакханәсе Татарстан Республикасының халык язучылары һәм шагыйрьләрен кабул итә. Ә бүгенге көнне без Әдәбият кунакханәсе мәйданына яшь талантлы язучылар, шагыйрьләр һәм композиторларны чакырдык. Алар иҗат иткән шигырьләрне, алар иҗат иткән музыка әсәрләре белән без шулай халкыбыз, укучыларыбыз белән таныштыруны максат итеп куйдык.